Аларның йорты җирлектәге иң матур йортларның берсе. Бизәкле капканы ачып керү белән биредә булдыклы кешеләр яшәве күренә. Чәчәкләр патшалыгы диярсең. 20 төрдән артык петуния, яран гөлләре, роза һәм лилияләр, вербена, аквилия, лавандера, лабелия һәм башка бик күп төрдәге чәчәкләр ишек алдын бизи. Мин матурлыкка яшьтән омтылганмындыр инде. Ул минем күңелгә кирип калган. Әнкәй безнең авылда бер булгандыр, ул гөлләр ярата иде. Аның бөтен тәрәзә төпләре шау чәчәктә утыра иде. Авыл халкы, күрше авыл тирәләре аңа гөл ботаклар алырга килә торганнар иде. Ул аларга тамыр да җибәреп бирә торган иде инде, ботакларын да бер вакытта да кызганмады. Мин шул матурлык эшендә үстем. Чәчәкләр һәр җирдә. Асылма чүлмәкләрдә, түмәрләрдә, тегәрмәч эшләрендә, улакларда, чәйнүкләрдә, җигүләттә, җил тегәрмәне асылмалы кыек күпер янында. Чәчәкләр өчен савытларны башка бик күп композициялар. Җил тегермәне, балалар мәйданчыгы, бизәкләп эшләнгән җәйге беседка, кыенны матур агач эшләнмәләрен тормыш иптәше Сабирҗан абый үз куллары белән ясаган. Гүзәлия, ни заказ бирә, үлчәүен итә, нинди чәчәккә нинди кирәк. Чәчәкләрне бик яратабыз, икебез дә тырышабыз инде. Кешеләр сокланып чыгып китәләр, бала-чагалар. Кайыр чагында машина кирип килгәндә, паппачык булак барып туктап, карап сыкланып барып китәләр инде. Шушы йортны матур итәсе килде. Икебез дә без бер каннан дип әйтим микән дә, Сабирҗан да матурлыкка омтыла, мин дә шулай булдым. Менә тырыша шундый матурлыкны эшләргә тырыштык инде үз күңелебездә. Минем өемдә дә гөлләр бик күп. Анда инде билгеле зур гөлләр үсә. Ишек алдында матур итеп эшләнгән ат арбасы. Дивардагы арба тәгәрмәчләре янында фотога төшүчеләр дә байтак. Нигездәге йортны ихатадагы һәр корылманы Зариповлар үз куллары белән булдырган. Тырыш, уңган гаиләнең бакчалары да гөл чүлмәген хәтерләтә. Ярату, үзара ихтирам булган җирдә генә шушындый матурлыкка урын бардыр ул. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.